Жанға дава берер урын қойда. Туған яқта. Йөрәккә дәрт өстәр урын қойда. Туған яқта. Күңелләрне үсендерер урын қойда. Әлбәттә, туған яқта. Тормыш сукмаклары кешене кая гына илтмәсен, ул барыбер туган ягын сагына. Күңеле белән туган туфрагына җылыга тартыла. Җылылык ул туган төбәкнең йөгерек җилендә, саф чишмә суында. Җылылык ул синең киндек каның тамган туфракта, шул туфрактан бүртеп чыккан икмәк кырларында. Җылылык ул гаилә бердәмлегендә, якыннарыңның сине елмайып сәламләвендә. Җылылык ул ата-бабаларыбыздан килгән тарих чыңында. Җылылык ул туган төбәктә. Монда бар да якын, бар да газиз. Беренче сулышыңны алган көннән үк син үзең дә монда кадерле. Туган ягың сине иркәләп үстергән, тәрбия биргән, иң беренче хыялларыңны чын барлык иткән. Биредә синең тәүге аяк атлаган сукмагың, шат авызлы балалар бакчасы, олы тормышка юл ярган мәктәбең, гомереңнең иң матур мизгелләре. Бәхет эзләп читтә йөрмибез. Туган туфракта бәхет курабыз. Яңадан яңа үзгәрешләр, зурдан зур төзелешләр, яхшыдан яхшы тормыш шартлары белән дан тота. Елдан ел үсештә Кукмара. Дөнья күләм танылу алган завод-фабрикалары, җитештерү мәйданнары белән гөрләп тора Кукмара. Заман белән бергә атлаучы яшьләре, сәламәтлек сагында торучы фидакарь хезмәткәрләре белән горурланып яши Кукмара. Киләчәк буынны киң кырлы шәхес итеп тәрбияләрлек мөмкинлекләр дә, уңайлы шартлар да тудыра Кукмара. Монда безнең тынгысыз хезмәт җыры, монда безнең илһам чыганагы, монда безнең гомер таңыбыз. Сагышларны таратучы да, өмет уты тергезүче дә бит син Кукмарабыз. Шушы туфракта бакыр ятмалары табылу шәһәребезгә нигез салынуга сәбәп булып тора. 18-нче гасырда биредә бакыр эретү заводы төзелә, ә инде 19-нчы гасыр азагына Кукмара Татарстан буенча халык һөнәрчелеге үзәгенә әйләнә. Бүгенге көндә даими үсештә булган студентларны, туристларны, эшмәкәрләрне үзенә кызыклы проектлар белән җәлеп итүче икътисади үзәк ул Кукмара. Безнең кулда үткән белән киләчәкне тоташтыручы ныклы чылбыр. Бийек вакыйгалар һәм казанышлар калдырган ата-бабаларыбызның олуг мирасын югалтмыйча, аны тагын да баетып, киләчәк буынга тапшыру безнең максат. Безнең районыбызда булдыклы, тырыш халык яши. Безнең районыбыз күп тармаклар буенча республикабызда алдынгы урыннарны биләп тора. Без сезне үзебезнең районыбызның тормышын тагы да ямьләндерергә, тагы да матурларга, бергә эшләргә чакырып калабыз. Без тарихта да эзлебез. Бүгенгебез белән дә көчлебез. Киләчәккә дә нык адымнар белән горур атлап барабыз. Син дә безгә кушыл. Безнең белән бергә атла. Без бергә Кукмараны тагын да үстерербез. Туган төбәгебезне зурлап танытырбыз.